Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Ял көннәре әкренләп ишек шакый. Барчагызга да якыннарыгыз белән имин үткәрергә аларны насыйп әйләсен. Ә без тапшыруны башлыйбыз. Беренче кайнар котлау сәламен без Самара өлкәсе Новокуйбышевск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Ульяновск өлкәсе Павловка районы Муратовка авылында туып үскән якташыбыз Измайлова Мәхуза Абдулловна каршылый. Аны бу гомер бәйрәме белән ихластан бала оныклары кияве Рәшид Мубаракшевич, оныгы Ринат, Алсу, тормыш иптәше Илдус, оныкчасы Самирочка, улы Тахир, килене Сания, оныгы Венера, оныкчасы Алина, кызы Нурия, тормыш иптәше Рафик, оныгы Юлия, тормыш иптәше Рафик, оныкчасы Тигран, улы Амир, килене Зөлфия, оныклары Динара һәм Руслан ихластан котлыйлар. Яраткан, газиз, сөекле, бердән-бер, иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез. Менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабыздан олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Мәрхүмә әткәебез урыны җәннәттә булсын. Алиддин Мизбахович белән бергә сез безне 4 балагызны тәрбияләп үстереп, олы тормышка аяк басарга ярдәм иттегез. Безнең гаилә шәһәр күләмендә абруй, ихтирам яулаган гаилә. Сезне белмәгән һәм хөрмәт итмәгән кешеләр бик аздыр. Үзегезнең матур яшәешегез белән безгә дә, бала аныкларыгызга да гомерлек үрнәк булдыгыз. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшендә, үгет насихатында бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып, кисәтүендә ясый. Яратканыбыз безнең, рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап сиңа саулыклы, иманлы, озын гомер теләргә. Безнең яныбызда гел шулай җылыңны өләшеп, безне мәңге бала итеп яшәт. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысын икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы, зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрен белеп, яшәрбез хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас, хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Кадерле әбекәем, дип аерым сүзләр белән дәвам итә оныгыгыз Алсу. Мин синнән еракларда яшәсәм дә, бел, синең хакта уйламаган, сине сагынмаган минутым да юк. Әнкәем урынына калган иң газиз, иң якын һәм иң сөекле кешем син минем. Бала чакта биргән назыңны хәзер дә сагынып яшим. Башларымнан сыйпап алган җылы кулларыңны искә алам. Әгәр сине ялгыш кына рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Бел, без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниемнең карашлары синдә, тавышы да сиңа ошаган. Әниемсез бу дөньялар миңа, әбекәем, тәмам бушаган. Шуңа күрә синдә аны күрәм, сине хөрмәт итеп сагынам. Бәйрәмнәрең белән сине котлап, яннарыңа хәзер ашкынам. Озак яшә безне шатландырып, насыйп итсен йөзгә җитәргә. Йөзгә җитеп, аны узып китеп, артыгында яшәп китергә. Кадерле Мәхуза Абдулловна, бала оныкларыгыз һәм оныкчаларыгыз юллаган бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Barasa
Sen sağ yere değilsin. Uyumda da köngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün bilemeni kaderlim birden bire. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Hoşan mıngayı bolasa görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşavanene. Doğan günün bilemeni kaderlim birden bire. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni kutlu bulsun beyreme. Doğan günün bilemeni kaderlim birden bire. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Doğan günün bilen eni kaderlim birden bire. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Uzun bulsun ömrü. Şiratdагы сәлемебез Кабат Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә оча. Бүген үзенең матур тулган көнен Шарафутдинова Фирүзә Шәүкәтовна каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән яраткан кызы Мадина, кияве Руслан, оныклары Дамир һәм Тимур котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә ихластан Иске Кулаткадан кодагыйсы Гөлҗиһан Рязаповна да кушыла. Әни, бары 3 хәрефтән торган сүз. Ләкин аның кыйммәте шул кадәр олы. Аның дәрәҗәсе биек. Яраткан, кадерле кешем минем, әнием. Кабат синең матур туган көнең җитте. Бу бәйрәмең уңаеннан сиңа ихластан хатын-кыз бәхете телисем килә. Бала аныкларыңның рәхәтен, хөрмәтен тоеп, безнең арабызда озын-озак яшә. Синдә ягымлы әниләр бик сирәк очрый торганнардыр. Син балам дип җан атып, оныкларым дип гомереңне багышлап яшисең. Барысы өчен олы рәхмәт, газизыбыз. Әниләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә барыбер тыела, һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минут калдырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратам сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Әбекәй дип назлый оныклар, тик ашыкма әби булырга. 100 яшьтән дә артык газизым бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм шибәр, сыкланып күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа
бәла хәсрәтләр килмәсен. Кадерле кодагыем, теләкләрне дәвам итеп, сиңа иң беренчедән шундый акыллы, уңган, тыйнак киленем, кызың өчен рәхмәт әйтәсем килә. Шулай безне шатландырып, балаларыбыз узак яшәсеннәр иде. Ә син исә туган көнеңдә шатлыкка күмел, борчулар читләтеп узсын, ә баш очындагы күк йөзең гел аяз булсын. Кодагыйның туган көне, бәхет телим анарга. Бу дөньяның ямен, тәмен һәр көненнән табарга. Кадерле Фирүзә Шәүкәтовна, бала аныкларыгыз һәм кодагыегызның теләкләрен матур җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Матур туган көнегез котлы булсын. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм, саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда тели изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.